вода хорошо это стала. Меньше стали воду отключать. Хәзер бездә су белән тәэмин итү мәсьәләсе яхшырды. Шулай да утны изү проблемасы калды. Кисәтеп тә тормыйча изеп куялар. Безнең йортлар элек тимер юлга карый иде. Хәзер шалтыратып белер өчен телефоннары да юк. Шушы сорауны халык җыенында күтәрәсем килә. Моннан тыш безне тимер юл күпере торышы борчый. Кичке якта анда бик караңгы. Маршрут автобусларда начар йөри. Такси чакыртсаң да килмиләр. На флюорографию не могла не приехать, ничего. Садовая урамы 2-нче ай йорт янында балалар мәйданчыгы бастырылган. Куйбышев һәм Ленинный урамнарындагы юллар норматив хәлгә китерелгән. Комфорт трак милекчеләре ширкәте рәисе Марина Демидова башкарылган эшләрне бәян итсә, микрорайондагы ТОС җитәкчесе Александр Собольков исә киресенчә булган проблемаларны ачып бирде. Большой проблемой для жителей является сухой спил деревьев. Кырылган агачларны кисү зур проблема булып кала бирә. Красноармейская урамындагы агачлар кешеләргә, газ үткәргечләргә, элемтә линияләренә куркыныч тудыра. Аларны кисәргә кирәк. Икенчедән, микрорайонда яшәүчеләрнең кайберәүләре үз йорт алды территорияләрен тәртиптә тотмый. Законсыз рәвештә гаражлар, сарайлар төзи, урамга чыгарып кыйма бастыра. Территориаль җирле үзидарә исеменнән бу мәсьәләдә ярдәм итүегезне сорыйбыз. Һәм территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе үз чыгышы азагында район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеровка Нурлат тосчылары гимнын тапшырды. Район җитәкчесе исә тимер юлчыларның активлыгын хуплап, микрорайон торышын яхшырту өстендә җитди эш алып барылачагын белдерде. Стараемся, делаем все возможное, чтобы, конечно же, мы могли улучшить и этот микрорайон в плане инфраструктуры. Шәһәребезнең иң өлкән микрорайонында проблемалар да сакаллы булып чыкты. Ремонт көтүче юллар, ташландык өйләр, тузган электр линияләре, ремонт таләп итүче күп катлы йортлар халык сорауларны яудырды гына. Ә менә микрорайонда күп еллар яшәүче Халидә Әбделманова яшәешкән көрүшне яхшы якка үзгәртүне үзебездән башларга кирәк дигән фикер җиткерде. А давайте вот благоустраивать свой район, понимаете? Жаловаться, конечно, легче всего. А вот самим собраться разве слабо? Халык җыеннары дәвам итә. Бу көннәрдә Түбән Нурлат һәм Үзәк микрорайонында яшәүчеләр шулай ук район җитәкчелеге белән очраша алды.